Ромашкалар бейлемесі, гүләк итәл жаным. Ромашкалар жырын жырла, шул миңа кирәк тагын. Ромашкалар шейкалалар, толгын гына җилләрдә. Ак чәчкәләр кебек рәхәт, яшәү туган җирләрдә. Ромашкалар, ромашкалар, җирне бизәп үсәсез. Күңелләргә шундый җылы, назлар булып күчәсез. Бәйләмәсе бигрәк матур, бик килешә үземә. Ромашканың аппак нуры күчте минем күземә. Автор Гөлнур Галимова.